Әл узган ел гына үзенең 60 еллыгын билгеләп узган Фәрит Гыйбаддинов авылында, районда яисә Чуашстанда гына түгел, барлык татар дөньясында да яхшы таныш шәхес. Аны белгән, аның белән аралашкан һәр кеше күңелендә ул оста оештыручы, зәвыклы сәнгать әһле һәм иң мөһиме, дуслыкны һәм туганлыкны саклый, кадерли белә торган кеше булып калачак. Ике туган, бер туганнар нәрсә кирәк? Тормышта туганнар нәрсә кирәк? Кардәшләр нәрсә кирәк? Менә бу бергә bir suğuşunu sulap, bir sunu içip, gömür geçiyor, birbirinin ağır şu bir yaşı, o yüzü bir vakit, anı bütün kişi buldur almıyor. Әл моннан bir neçə ай элек кенә балалар сәнгать мәктәбендәге менә бу фортепианода Фәрит үзе уйный торган булган. Бүген биредә үзе булмаса да аның рухы бар, аның эше дәвам итә. Әйтерсең лә бүлмәләрнең берсеннән Фәрит үзе дә килеп чыгар төсле. Мин әле күңелем ышанып та бетмәй. Фәритнең безнең арада юк икәнне. Менә килеп кирдек ул эшләгән мәктәпкә. Тегеннән килеп чыгар кебек, әйдәгез чәй эчәргә дип чакырыр кебек. Гомумән, менә Фәрит безнең белән. Фәрит Гыйбаддинов Чуашстанның Комсомол районындагы әлеге сәнгать мәктәбе белән 32 ел җитәкчелек итә. Ул килгәндәге уку йорты бүген республикада иң алдынгылардан санала. Анда укып чыгучыларның байтагы бүген үз язмышларын мәдәният белән бәйләгән. Аларның кайберләре мәктәп диварына Фәрит истәлегенә куелган мәрмәр тактаны ачу тантанасында да катнашып, остазлары турындагы хатирәләр белән уртаклаштылар. Еллар дәвамында байтак проектларга нигез салган, танылган җәмәгать эшлеклесенең иҗади эшчәнлеге хакында Чуашстанның халыклар дуслыгы йортында узган конференциядә дә чыгыш ясаучылар ассызыклап сөйләде. Ул оештыручы иде. Ул оештыра белә иде. Ул теләсә кем белән уртак тел таба белә иде. Менә шул сыйфатлар, менә шул таланты әлбәттә аның эшенә зур нигез булды дип саныйм. Фәрит башлыча сәнгать тармагында эшләсә дә, автономия җитәкчесе буларак ул республика мәктәпләрендә татар телен укытуга да зур игътибар бирде. Ике республика арасында да ел сайын бик күп төрле чаралар үткәрелә. Һәм бу тыгыз элемдә бик күп еллардан бирле алып киленә. Барлык юнәлешләр буенча да. Мәгариф өлкәсендә алып әйтсәк, безнең ике министрлык арасында килешүләр төзелгән. Практикага кертелгән балалар бакчалары һәм белем оешмалары белән килешүләр төзеп, алар белән бик зур эш алып барыла. Чуашстан Республикасының укытучылары республикабызда үткәрелгән барлык чараларда да иң актив катнашучыларның берсе. Махсус әлеге чарага дип автономия Фәрит Гыйбаддинов хакында хатирәләр, истәлекләр һәм язмалар дигән саллы гына китап та чыгарган. Хәтер ул шундый нәрсә сыйклана торган әйбер. Вакыт үткән саен кеше бар иде дибез дә, кем иде ул, нинди кеше иде ул, аларны онытабыз. Менә шуңа күрә инде без Фәрит абый урынына калган яңа җитәкчелек белән уйлаштык та, Фәрит абый турында хатирәләр җыя башладык. Китап иттереп чыгарырга дип. Фәрит бүгенге көн белән генә түгел, киләчәк турында да уйлап яшәде. Үзенә лаеклы алмашты әзерләде. Шуларның берсе аның шәкерте Татарстанның атказанган артисты Илдус Шайдуллин. Фәрит абый безнең өчен инде ничә кирәк. Әтиебез иде бит ул безнең. Ул безне үзенең киңәшләре белән, ул безне без иткән кеше бит. Ул дөрестән дә Фәрит абый безнең арада киткәчтән biz ничектер теге күккә яшен суккан кебек булып, без кулсыз аяксыз калган кебек булды. Әлбәттә, инде ятим калдык Фәрит абый. Әлбәттә, шәкертләре белән бергә аның 3 баласы да ятим калды. Тагын да сагындыра, тагын да арта башка төрле сагыну. Без һәр мероприятие сайын тизрәк эштән кайта идек дә, динәмә тизрәк интернет кафетларына бер халык күрсен. Аның акыллы дөрес фикерләре юк хәзер шулай эшләгәндә дә шулай әйтер иде микән дип кенә ул шулай эшләде дип әйтеп үзеңә эшләрне эшли башлады, эшлисен инде бушы. Шул көн тагын бер истәлек тактасы Фәритнең туган авылы Урмай мәдәният йорты бинасында да ачылды. Зур сәнгать дөньясына һәм мәдәният юлына беренче адымнарын Фәрит нәкъ менә шуннан башлап китә дә инде. Фәрит Абдуллович үлгәннән соң аның эшләрен алып бару бик җиңел түгел. Аның кая барсаң да Фәрит белән мине чагыштыралар. Ул эшләр бигрәк ката зур махавик айландыра иде ул. Әлбәттә аны кабатлыйсы кыен диде менә аның урынына килгән Хайдар дигән иптәш. Әмма кабатлау кирәкми дә. Миңа калса Фәрит Габдулла улы эшли, яши һәм аның турындагы истәлек тә, хатирә дә бер кая да югалмый. Чуашстаннан Рамис Сафин, Татарлар.